الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah Teala ismi bilen derslerimizi başlayız. Niyetlerdi Allah Teala'ga rizalığı üçün alığız, barığız alayıq. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem etken bar işler tik niyetke qarab qala. İnnemel a'malu bin niyet. Bar işler tik niyetke qarab. Allah Teala kabul etsin. Şoğra Allah Teala rizalığı üçün derslerimizi başlayıq. Allah Teala barıgıza yengillik bersin. Kimler uqırga öğrenir, mine uqıtırga, hezge uqırga yengillik bersin, barakat bersin. Hem bizi Kur'an okusulardan etsin, hem Kur'an boyunca yaşamışlardan etsin. Amin. Bizden dersler ulasaq Muallim Thani degan kitap boyunca mana oşu kitap indi Muallim Thani kızganычка karşı Башкорт tilinde yok, Rus tilinde var hem Tatar tilinde var. Ошундай басмаһын алырга тәкъдим итәм инде, чөнки бында әгәр алһагыз ни бында Qur'an şrifti bilan язылган инде. Китаптар ошо Мугаллим Фәни элеккеләр инде, беренчеләр. Улар ни Qur'an şrifti bilan язылмаган, булай гарәп хәрефтәре инде, ләкин теге Qur'андың үзенең бер шрифты була. Азак уңга яңнан өйрәнергә туры килә инде. Әгәр нияттерде Аллаһ Тәала ризалыгы өчен алып, Аллаһ Тәаланың китабын укыр өчен дәресләр öğrenүү дәресләрен башлайык иншалла. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мына бу безнең гарәп әлифбаһы. Гарәп әлифбаһы кемдер беренчегә өйрәнмәйләр. Беләләр инде, саккына кемдер баштан өйрәнә, хәзер бөтен нәмәне баштан аңлатабыз. Бөтәһе аңлаһынсындыр. Кемдер белә, уларга кабатлау булыр иншалла. Гарәп әлифбаһы ул 28 хәрефтән тора. Монда уларның исемләре язылып чыккан. Мәсәлән, менә әлиф дип язылган. Бә менән язылса, ул аңлата дигәндәй, башкортча әлиф. Теге русча язылган монда әлиф дип язылган. Әлиф инде менән әлиф, шулай ук бә менән бә, тә, бу тә хәрефе башкортча. Кысала дигәндә, тә. Jim, Ho, Sod, Dod, Shin, Sin. Бұл хәрефтәрдің исемләре. Әлифбала хәрефтәрдің исемләре языла. Мәсәлән, мына бұл бә хәрефе. Бә хәрефе әлифбала хәрефтің исеме языла. Без исеме безгә ни өчен кирәк? Әйдәк шул. Тоны язайык әле. То хәрефе. Әгәр а менән язылса, хәрефтәр а менән язылса, улар калын буласак. Менән һәм башка у менән язылса, улар йомшак хәрефтәр була инде. Калган хәрефтәр менән язылса, у менән язылса, йомшак хәрефтәр була инде. Мәсәлән, бу бә хәрефе торгас без беләбез йомшак хәреф икән. То хәрефе без а менән язылгас беләбез калын хәреф икән. Ләкин ул хәрефтәрдән был исемләрен белдек, әйтелешләре ул икенче төрле. Үзләре улар тартынкы сымак булса инде. Ана хәрефтең әйтелеше ул б гына була. Хәреф үзе б гына була. Исеменнән без беләбез хәреф йомшакмы, калынмы икәнен. Мәсәлән, хәзер гарәп телендә без хузынкылар өчен хәрәкәтләр кулланыла. Гарәп телендә хузынкылар булһын өчен хәрәкәтләр кулланыла. Хәзер без аларны һәзер өйрәнеп китәбез. Мына ошо безнең хәреф икән ди. Бу хәреф дип, хәрефтең өстенән яки астыннан шундай хәрәкәтләр була. Әгәр дә хәрефтең өстенән шундай ни торһа, хызык торһа, ул атала фәтха. Йомшак хәрефтәргә
һуҙынҡыһын өҫтәй, ҡалындарға а. Хәҙер аңлашылмаһа, иншаллах, миҫалдарҙа аңлашыласаҡ. Мәҫәлән, әйҙәгеҙ. Беҙ әйттек, менә был беҙҙең хәрефтең исеме бә, ошоноң хәрефтең исеме бә. Исеменән беҙ белдек ул йомшаҡ икәнен. Хәрефтең үҙенең әйтелеше б ғына, ул б ғына. Һәм менә был б тора беҙҙең б. Әгәр ҙә шайтып һыҙыҡ ҡуйһаҡ, өҫтөнән ошо фәтхәне ҡуйһаҡ, йомшаҡ хәреф булғас, өҫтәйбеҙме йәки а өҫтәйбеҙме? Был һуҙынҡы өҫтәйбеҙ. Йомшаҡ хәреф булғас, беҙ өҫтәйбеҙ. Килеп сыға беҙҙең был бә тип уҡыйбыҙ. Менә быны бә тип уҡыйбыҙ. Баянғы беҙҙең шулай хәреф булды. То хәрефе, то хәрефе. Хәрефтең исеме то. Хәрефтең исеме то, беҙ исеменән белдек, менә а булғас, ул ҡалын. Әйтелеше ты ғына. Фәтхәне өҫтәһәк, ошайтып, һуҙынҡыны өҫтәһәк, килеп сыға, беҙ аны өҫтәйбеҙ. Ҡалын булғас, а өҫтәйбеҙ. То. Улай то килеп сыға. То. Хәҙер тағы хәрәкәттәр өйрәнеп үтһәк, һеҙгә аңлашылыр иншаллах. Бына әгәр ҙә хәрефтең аҫтында ошондай һыҙыҡ булһа, был атала кәсра. Кәсра. Исеме кәсра була. Кәсра. Кәсра. Әгәр ҙә был һыҙыҡ хәрәкәт кәсрә торһа, йомшаҡ хәрефтәргә ул и һуҙынҡыһын өҫтәй, и, ҡалындарға ы. Әйҙәгеҙ хәҙер беҙҙең хәрефкә китик. Яңынан б хәрефенә киләйек. Бына хәреф б хәрефе. Исеме б, йомшаҡ. Исеменән беҙ беләбеҙ б, йомшаҡ икән. Әйтелеше уның б ғына. Әгәр ҙә аҫтынан кәсрә ҡуйһаҡ, тимәк, йомшаҡ хәрефтәргә беҙ и өҫтәйбеҙ. Килеп сыға. Кем белә нисек килеп сыға? Би. Би килеп сыға. Бына хәҙер то хәрефенә киләйек. То хәрефе баянғы. То хәрефе. Әйтелеше то. Исеме то. Ҡалын хәреф. Әйтелеше ты ғына. Ты. Тимәк, аҫтына кәсрә ҡуйһаҡ, беҙ өҫтәйбеҙ ы һуҙынҡыһын. Килеп сыға. Ты. Ты килеп сыға. Хәҙер тағы бер хәрәкәт бар. 3 хәрәкәт бар араб телендә. Уныһы була дамма. Ул хәрефтең өҫтөнән ошолай тора. Шундай. Дамма тип атала. Исеме дамма. Дамма. Ул нейҙәргә, йомшаҡ хәрефтәргә у, башҡорт телендә теге үгеҙ, үлсәйбеҙ теге у хәрефе инде. Ҡалын хәрефтәргә у һуҙынҡыһын өҫтәй. Хәҙер киләбеҙ беҙҙең нигә? Бә хәрефенә тағын ҡайтайыҡ. Бына хәреф беҙҙең бә. Исеме бә. Йомшаҡ хәреф. Исеменән беләбеҙ, сөнки ә бар. Бына исемендә ә бар. Әйтелеше аның б ғына. Б ғына. Тимәк, әгәр ҙә беҙ уға дамма өҫтәһәк, нимесе килеп сыға? Кем әйтә? Бу. У менәнме йәки у менәнме? У. Ни өсөн у? Сөнки бә йомшаҡ. Йомшаҡ. Бу килеп сыға. Дөрөҫ. Хәҙер то хәрефенә ҡайтайыҡ. То хәрефе. Өҫтәйбеҙ дамма. Исеме то ине. Ҡалын икәнен белдек. Исеменән әйтелеше ты ғына. Беҙ уға өҫтәйбеҙ нимәкәй? Ты ғына булды һәм өҫтәйбеҙ умы йәки умы? У. Ни өсөн? Ҡалын. Ту. Та. Ҡалын. Ту. Килеп сыҡты ту. Һәм беҙҙең һуңғы хәрәкәт тип әйтәйек ҡалды. Уныһы менә шулай. Әлегә нолик тип яҙып торайыҡ. Ҡөрьәндә ул, мин аны былай яҙам, еңелерәк булғас, Ҡөрьәндә ул шулай буласаҡ. Шулайыраҡ. Ҡөрьәндә шулай яҙыласаҡ. Ул атала сукун. Сукун һәм әгәр ҙә хәрефтең өҫтөнә сукун ҡуйһаҡ, хәреф үҙе генә ҡаласаҡ. Бер нәмә лә өҫтәлмәй. Килеп сыға б. Шулай то хәрефенә әгәр беҙ өҫтәһәк, ҡуйһаҡ, бында була
Т гына кала. Т хәреф үзе генә кала. Бер нәмә лә өстәлмәй. Т. Тагын бер. Хәрефтәрнең алфавитта хәрефтәрнең исеменнән без беләбез. Хәреф йомшакмы һәм калынмы икән һәм хәрефтең үзенең әйтелеше исеменең беренче хәрефе буенча инде. Хәрефтең әйтелеше менә исеме б, әйтелеше беренче хәреф буенча б гына. Хәрефтең исеменнән без беләбез. Хәреф йомшакмы, калын. Әгәр дә ә менән язылса йомшак, а менән язылса калын була инде. Һәм хәрефтәргә улар хәрефләр үзләре тартынкы һәм килеп сыкса, без уларга һузынкыларны хәрәкәт белән өстәбез. Әгәр дә хәрефтең өстенән мондай һызык торса, ул хәрәкәт фәтха дип атала. Һәм ул хәрефкә, йомшак хәрефкә ә узынкыһын өстәй, калын хәрефкә а узынкыһын өстәй. Хәрефтең менә килгән мисалдар б булды, б һәм то. Ни өчен т булманы? Чөнки хәреф калын, әбәт, исеменнән без калын икән белдек. Һәм шулай ук хәрефтең астынан шундай һызык торса, без өстәйбез и яки ы узынкыһын, кәсрә дип атала. Менә б хәрефен алсак, без язсак, би килеп сыга, би. Чөнки ни өчен? Б хәрефе йомшак хәреф, әйтелеше аның б гына, һәм без йомшак булгач и өстенә килеп сыкты, би. Бunda to хәрефе калын хәреф, әйтелеше аның т гына, калын булгач без кәсрә булгач ы өстәйбез. Т ти булмай, ни өчен? Чөнки бу хәреф калын. Һәм менә дамма дигәндәй менә хәрәкәт, әгәр дә хәрефтең өстенән калын хәрефкә без у өстәйбез. Менә мисал ту, йомшак хәрефкә у өстәйбез. Бу. Һәм сукун хәреф үзе генә кала. Б, т, б, т. Хәрефкә бер нәмә лә өстәлмәй, хәреф үзе генә кала. Аңлашылдымы? Һораулар бармы? Аңлашылгандыр. Һораулар булса, уялмагыз. Иншалла һорагыз. Бу безнең әлифба инде. Без хәзер аны ятларга кирәкми, ләкин әгәр дә бер видео ебәрәм, шуны гелдә тыңлап торһагыз, иншаллах, яхшы буласак. Чөнки анда калын хәрефләрдә ниләрдә шайтып колагыгызга инде халынһа, гелдә тыңлап, калын, йомшак, ничек әйтергә һәм ятлауга ла еңел буласак, иншаллах. Бер видео ебәрмен, анда бер малай менән өлкән кеше инде алмаштап әлифбаны шайтып кабатлайлар инде. Ә, и, у, бә, би, бу дип. Хәзер менә безнең нигә килеп еттек. Хәрәкәттәр баягы безнең язган. Әлифкә килгәндә, әлиф хәрефенә килгәндә, әлиф хәрефе безнең ул кем әйтә? Зөлфия апайдан башка әйдәге калгандар. Йомшакмы, калынмы әлиф хәрефе? Йомшак әйтелә. Әйе. Бу кем әйтте? Зөлфия апаймы? Әйе. Зөлфия апай белә ул. Калгандардан сорая бар. Кайдан беләбез? Йомшакмы, йомшак түгелме калгандар? Менән баштагы йомшак. Әйе, ә менән башлангач, ә булгач исемендә йомшак. Ләкин бу хәрефтең үзенең ни юк, әйтелеше юк. Ул хәрәкәттән тора. Хәрәкәттән тора. Йомшак икәнен беләбез һәм аны без баягы әйттек бит инде. Өстеннән ни булса, нигә язып күрһәтәйем. Әлиф бит инде, әлиф. Йомшак хәреф, без белдек, чөнки менә ә менән язылган, әлиф. Уның үзенең әйтелеше юк. Баягы без әгәр дә беренче хәрефтән без калган хәрефләрнең әйтелешләре булса, бу әлифтеке юк. Ул хәрәкәттән торасак. Баягы мәсәлән, шулай булса, өстеннән фәтха торса, баягы фәтха ә була, ә генә була. Ул хәрәкәттән генә тора инде. Әгәр дә астынан кәсрә торса, и гына буласак. Һәм шулай ук дамма торса, у гына буласак, у. Ләкин ул йомшак хәреф. Уның үзенең әйтелеше юк инде, ул хәрәкәттән тора. Бу әлифкә генә кагыла. Калган хәрефләр баягы өйрәнгәнчә инде.
Ә, и, у. Ә, и, у. Ә, и, у. Так. Тағын бірді. Мына нейді есте қалдыру керек хәзер тырышырға. Әйдәгез әле ошо әлифкә килгәндә, мәсәлән, Розалия апай. Ошо нисек укыласак? О, и. И буласак. Астынан кәсра булгас, и буласак, дөрес. И. Так. Хәзер кем? Гүлдар апай. Ошо нисек укыласак? Ü. У. Ü. Damma. Ü. У. Так, дөрес. Гүлназ. Так, хәзер. Карамай ятайм. Былай булһа нисек укыласак? Ә. Фәтха булһа, дөрес. Шуннан Рита апай. Былай булһа нисек укыласак? Damma üstünde U. У буласак, дөрес. Зөлфия апай. И. И, дөрес. И. Так, хәрәкәттәргә ятланык. Хәзер без китапка кайтабыз да. Иншаллах укый башлайбыз. Так. Һәр береһе икешәр мисал укыясак. Әйдәгез яңадан Розалия апай, нисек укыласак? Хәрефен белмим. Был баягы әлиф хәреф, әлиф. Мынау әлиф Ә генә буласак, ә. Был нисек икенчеһе? Мына и. И, дөрес булды. Так, Гүлдар апай. Буныһы нисек? Ü. Ü түгел, у. Нахуса, у. Ü. Ü. Vurmaksa degендәге Ü. У, ай. Буныһы нисек укыйбыз? Әу булмайм. Әю. Әй. И. Ия. Тегенеһе сукун тора. И. Буныһы икенчеһе укылмай инде. И. И. Әйдәгез буларны калдырып торайык әле. Так, ул без аны аҙаҡ өйрәнәсәк бит Хәмзәне. Ярай булды, Гүлдар апай укун. Хәзер мына был хәрефте әйдәгез Гүлназ апай. Ошо хәрефте ҡарағыҙ да. Күрҙегеҙме? Ошо хәрефте менә ҡарағыҙ әле. Мына беренсе тора. Юҡ, ошо хәрефте алфавитта эҙләйек бергәләп. Так, алфавитта ҡарайбыҙ да, ҡайerҙа тора икән? Күрәгеҙме? Дәл. Юҡ. Бына тора ул. Ра. Ра тип яҙылған. Рә була. Ҡалынмы, йомшаҡмы хәреф? Ҡалын. Ҡалын. Ҡалын булғас, ри буламы әллә? Юҡ, хәҙер мин бер нәмәне аңлатып китәйем дә, Гөлназ апай, һеҙ аҙаҡ онотмаҫһығыҙ, һеҙҙән башларбыҙ. Тағын бер нейҙе аңлатайым да. Мына ҡалын хәрефтәрҙә ошо фәтха бар бит инде. Фәтха булһа, хәрефтең өҫтөнән. Беҙ әйттек, йомшаҡ булһа, ә өҫтәйбеҙ, ҡалын булһа, а өҫтәйбеҙ. Мына ошо аны дөрөҫ әйтергә өйрәнәйек хәҙер. Так. Зөлфия апай. Нисек беҙ әйтәбеҙ ҡалын хәрефтә фәтханы? О була. Ала түгел. Хәҙер. Зөлфия апай, тағын берҙе. Ала түгел, ола түгел. Шулай уртаһы. Әйе. Мына әгәр координата эшләһәк, бер яҡҡа А булһын, икенсе яҡҡа О булһын. Беҙҙең башҡорттар күбенсә Ә менән уҡыйҙар йәки А менән уҡыйҙар. Урысса А менән. Ләкин улай дөрөҫ түгел. Таджик ҡәрҙәштәрҙе ишетһәгеҙ, улар ҡайһында О менән уҡыйҙар. Ома һөйләшәләр. Охмон тиҙәр. Ләкин ғәрәп телендә дөрөҫ итеп әйтер өсөн, ҡалын хәрефтәрҙә шул аны әйтер өсөн Ала түгел, Ола түгел, саҡ ҡына Оға яҡыныраҡ.
Сак кына ога якынрак. Уртаха түгел, ана ога якынрак. Шу жердә инде менә. Шу жердә фатханы әйтәбез. Мәсәлән, шу ра харфында. Ана баягы ро харфы фатха куйсак, ну, әлегә әйтик ра дип алган. Ләкин аны дөрес итеп әйтер өчен рала түгел, рола түгел, ола түгел, аны ро. Ра, аны амына әйтәм, омына әйтәм һәм дөрес итеп әйтәм. Ра, ро һәм ро. Сак кына ога якынрак. Гүлназ апа әйтегез әле. Ро дип, ро. Ро. Ама түгел. Мына амына әйтегез әле. Ра дип. Ра. Омына әйтегез әле. Ро. Хәзер ала түгел, ола түгел, сак кына ога якынрак. Ро. Аңландыңызмы менә? Хәзер әйдәгез әйтеп карагыз әле. То харфын. То. Та. Менә та амынан булһа та, о менән булһа то. Дөрес то. То. Так, булды. Димәк, Гүлназ апай. Монда ничек язылган хәзер бу харфтың исеме ро? Фатханы ничек укыйбыз дидек? Ра. Ала түгел, кына куя кына. Ро. Так, моны кәсрәмен укысак. Нисек? Астында хазык торһа моны, астында хазык торһа. И или ы. Әйе, калын харфта ничек дидек без? Калын харф, йомшак харфка и Ы куябыз. килеп сыгарга тиеш, безнең р булырга тиеш, бит, р. Ләкин был харф исключение. Был харфта и буласак. Калын булһа ла, без кәсрәмен булганда и укыйбыз. Ри буласак. Моны исегездә калдырырга. Так, һәм моны ничек? Дамманнан укысак. Бер генә әйтеп кала буква. Юк. Был моны сукун булһа турып кала. Был У или у була инде. Ру. Дөрес. Килеп сыкты безнең беренчеһе булды ро, икенчеһе булды ри, өченчеһе булды ру. Бында безнең логика буенча булырга тиеш. Р калын булгас, ләкин буны истә калдырырга кирәк. Исключение ри буласак. Ри. Һәм бер нәмә әйтеп китәйем. Без һәрбер харфтың араб телендә өч төр язылышы бар. Харф үзенең башында, үзенең уртаһында һәм үзенең адагында. Моны ро харфы унан һуң килгән харф белән кушылмай, унан алда килгән харф белән кушыла. Безнең уң яктан нигә булай икән? Хулакайга карай укыйбыз. Справа налево. Шуңа ни моны унан һуң харф килһә, ул унан һуң килгән харф белән кушылмай. Ләкин ул унан алда килгән харф белән харфтың уртаһында язылһа, ул унан алда харф белән килгән харф белән кушыла, унан һуң килгән харф белән кушылмай. Бында ла үзенең адагында ул торһа, унан алда килгән харф белән кушыла. Һәрбер харфтың нәйе бар инде шундай язылышы. Үзенең уртаһында, үзенең башында, үзенең уртаһында, үзенең адагында. Бу хәзер ни башта бутап тормайм. Адак хәзер әлеге авыр һәм күренһә лә кайгырмагыз ни. Ул адак күз үрәнә ул үзе. Зөлфия апа алдарга бирмәде. Так, хәзер Рита апай әйдәгез. Әйе. Әйдәгез укып карайык. Фәтуә менән ро. Беренчеһе ро, Икенчеһе сукун тора монда. Әйе. Сукун торгас, р үзе генә кала. Бергә кушак исеме бу? Ро, р.
Әйе, дөрес. Рор. Рор. Дөрес, рор булды. Рор булды. Мгм. Беренчеһе ро, нан р. Кушак, Мгм. рор Рор. булды. Мгм. Бөтенләй аңлашылдымы? Әгәр тагын бер укып карагыз. Был кәсра булгас р. Рыр. Як, буныһы исключение и була. Рир. Рир. Әйе, беренчеһе р, Әйе, р. рир. Рир. Кәсра өстенлек и, ри Рир. һәм р. Рир. Рир. Дөрес. Булды, Розалия апа, әйдәгез. Нисек? Руф. Дөрес. Хәрефтең исеме ро, әйтелеше р гына. Без ага өстәбез дамма, калын булгас у өстәбез. Килеп чыга ру һәм бында р гына кала. Сукун булгас рур булды. Рур. Әйе. Тагын берәү. Р. Р. Дөрес. Алиф буга хәреф, хәрәкәт менән генә әйтәбез. Хәрефтең үзенең әйтелеше юк, ләкин йомшак. Була беренчеһе, икенчеһе р үзе генә кала. Сукун булгас р. Р була. Дөрес. Р. Булды. Хәзер Гүлдар апай. Ir. Ир. Дөрес. Ир. Беренчеһе и, икенчеһе р гына кала. Ир. Үзе генә. Ир. Ir. Тагын берәү. Ur. Ө түгел, у. Ur. Ур. Ур. Дөрес. Ур. Беренчеһе у, икенчеһе р гына кала. Ур. Дөрес. Булды. Китап безнең ошулай корылган. Менә мәсәлән, без әле алифты үттек һәм роны үтә башладык. Бүтән мисалдар алиф һәм ро менән хәрефеннән генә языла. Үткән хәрефләрдән генә һүзләр төзелә. Менә хәзер без Гүлдар апай укыды. Гүлназ апай. Бу ниндәй хәреф? Хәзер карагыз да, Гүлназ апай. Алфавитта эзләйбез. Гүлназ апай, карадыңызмы? Минең алфавит юк. Ну. Так, Рга охшаган, ләкин нөктәһе бар өстендә. Әйдә карайык алфавитта. Күрәгезме? Зәй. Зәй хәрефе, зәй. Йомшакмы, калынмы? Йомшак. Йомшак. Так, әйтелеше нимәдәй? Әйтелеше нисек була? Зыгына була. Зыгына. Без ага хәрәкәттәр өстәйбез. Тимәк, беренчеһе нисек укыла? З. Зә. Зә. Әйе, зә. Быныһы. Зи. Зи, дөрес. Зи һәм Зи. Зу. Зу. У. Мягкий. Әйе. Зу. Зу, дөрес. Зә, зи, зу. Шулай ук уның язылышы ро хәрефенә охшаган. Һүзнең башында мына унан һуң килгән хәреф менән кушылмай, һүзнең уртаһында язылган унан алда килгән хәреф менән кушыла, һәм һүзнең аҙағында шулай ук унан алда килгән хәреф менән кушыла. Ро хәрефе менән бутамайбыҙ. Роның нөктәһеҙ булһа, ро хәрефе була. Нөктә менән булһа, зәй хәрефе була. Йомшаҡ хәреф зә, зи, зу тип уҡыныҡ. Дөрөҫ. Булды. Рита апай. Әйҙәгеҙ уҡығыҙ әле. Так. Дамма торгас. Әу. Был сукун. Сукун булгас.
Әз. әз дөрес. Беренчеһе ә, икенчеһе з гына кала. Әз дөрес. Әз. Кәсра менән из. Из дөрес. Из. Из булды. Зөлфия апай. Үз. Үз. Әр. Ой. Зәр. Зәр дөрес. Беренчеһе з фәтха менән, з йомшак була, з һәм р. Зәр дөрес. Зәр. Разалия апай. И. Ир. Юк, беренче хәреф з. Һәм без аңа әйтәбез и. Зи. Р. Зир. Дөрес. Зир. Зир дөрес. Зир. Берәү булды, бит хәр. Тагын берәү. З. У. Зу. Зур. Дөрес. Хәрефтең исеме зәй, әйтелеше з, йомшак, һәм без дамма өстәһәк у була. Зу. Зу. Һәм икенче хәреф ро, сукуннан була, р гына кала. Зур. Зур. Артабан киттек. Разалия апай булдым, һәм Гөлдар апай. Рәз. Рә. Рәз. Калын хәреф булгас, без а. Ала түгел. Роз. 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 Дөрес. Роз. Тагын Риз. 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 Так булды. Гөлназ апай. Руз. Дөрес. Руз. Руз. У менән калын. Руз. Әз. Белмәйм. Разалия апай түгел, Гөлназ апай тагын берәү. Гөлназ, әйе. Мин белмәйм. Так, беренчеһе Ә. әлиф. З. Икенчеһе Нисек була кушак? әз. Именно последний. Әзруш. Әзру. Калын. Ру. Әз. Азру. Азру. Әз. Әзру. Әзру. Дөрес. Так булды. Хәзер Рита апай. Азру. Як. Кәсра була. Нисек була? Кәсра буһа изру. Из-ру. Дөрес. Из-ру. Так. Тагын берәү. Из. Юк. Изру. Дамма булгас. Әз. У. Уз. Узру. Уз-ру. У менән. Уз-ру. Узру. Дөрес. Уз-ру. Так. Булды. Зөлфия апай. Урзу. Урзу. Дөрес. Урзу. Так, калдымы безнең мисалдар? Юк. Так, без үттек. Әлиф. Әлиф үттек. И-у була. И-у. Үттек ро хәрефен. Ро, ри, ру. Ро, ри, ру. Ро, ри, ру. Һәм зәй хәрефен үттек. Зә, зи, зу. Зә, зи, зу. Өч хәреф үттек. Бүгенгә безнең дәрес тамам. Дәресте яздырганмын. Иншалла ебәрермен өйдә. Үткән материалды, хәрәкәтләрде, үткән хәрефләрде һәм хәрәкәтләрде ятлап килегез, ярамы? Фәтха касан була, йомшак хәрефкә, калын хәрефкә нинди хәрәкәт өстәлә? Фәтха буһа ничек өстәйбез? Кәсра буһа нимә өстәйбез? Хәрәкәтләрде һәм үткән хәрефләрде ятлап килегез. Бүгенгә дәрес тамам. Субханакаллаһумма ва бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Рахмет.